Достар, бүгін Америкала 4 июль, День независимости. Америкала, ну, всемирный, түгел, Америкала, десек болу, национальный байрам енді, День независимости. И бізді бүгін қонаққа шақырдылар, бұнда Америкала башқұрттар, и біздің тип башқұрт ағай, мынау ковбой, Азамат ағай, Америкала башқұрты. Азамат ағай, хез Америкаға неме келдігі де, қасан келдігі де, хезге бұнда неме оқшай, неме оқшамай. Студент вақытта келгендім. Шылғы мұнда қалдым да. 2000 жылдар тілінде тұрады. 2000 жылда келгендім. 24 жыл хез бұнда яшай. 24 жылда. Прям, өсін американец көрініп тұра, ковбойдар шекелді. Вақытында Техастала яшарым. Шуға менталитет немножко немелер йоққандыр инде. Неме hemen оқшай бөлмейм несектер барыбыр керектілік ниндейдер возможностьтар көбірек инде. Оқшамаған ет тұрмала ғой, яра. Атағайдың үйінде қонаққа елдік, бассейні бар. Мына ашында үйде яшайу. Мына бұл инген ұрын. Мына онда үйде яшайдар енді Азамат ағайлар, башқұрттар бәдің. Бұл орамда типичный шоу, американский үйдер, кинолардағы хамақ. Мына бұл біздің Баймақтан Альмира апай продал родину за бургер. Стейк, американский стейк. Немеге не үшін Америкаға келдіңіз? Аудан хез Башқұртстанда қайда ішлегеніңізді хейлі өтәгедеші? Мен полицияла эшләнем, шан начальник отдела опеки булдым Баймакта, шунан соң инспектор по делам несовершеннолетних булдым Өфөлә. Америкаға менің визам бар ине, тур визам. София мәктәпкә бары ел булганда мин уже ынтылып сыгып киттем. Чөнки күп вакыт гаилә, балалар менән эшләй торгас, мин күп профилактик системалар менән риза түгел идем. Был меня әзрәк эшемдә проблемалар да булдырды инде. Но мин яңгы бисәләр менән көрәшкән системага каршы көрәшә алмыйм да инде. Шуга баламды алдым да сыгып киттем. Америкала үкіннегіз, Америкала оқшайын әрге яшау? Нисек үкінерге екен. Бұнда меңе нық оқшай. Біріншінен менің балаларыма бұнда нық оқшай. Бары Баймақ яғынан бетінде туған яқтарды қағандырмай мұғайтқығымен. Бұл вақытта мен интернетқа мен рәхмәтлімін. Чөнки көзге күр қарашып, әсәйімдер менен, туғанларым менен үйләшәм, көріп тұрам. Табиғат бұнда тоже матур, туған яқта Башқұртстанда яшәгәндә мин Башқұртстанды вдоль и поперек гидеп сыктым. Шуға мен сагыштыра алам. Бында ла матур, туған ягымда матур, әмма ләкин әсәй кеше баланың киләсәген уйларга тиеш дип уйлыйм. Өсте артына отырсак ашарга мында стейк, променял родину вот на стейк, короче. Мына бұл безнең ну тоже, что меня хамак хатлык кендер утыра. Днем независимости! Ура! Салям сильным и независимым! Бұл біздің башқұрт жігіті Айрат, сен немеге Америкаға келдің, һәм немеге бұнда қаларға болдың? Свободный бизнес, свободное мышление, рахмат. Америкаға бір 14 жылда еще планировал келерге. Әлі генә келіп сықтым мұнда. Бұнда оқшаймы, хағындырмаймы, қайтты келмеймі несік? Әлі хағындырмай, наоборот, көбірек кіші, көбірек біздің башқұрттарды мұнда келтерге тілек бар. Асгард там, где асгардцы деген хамақ немен шұғыленен, немен шұғыленерге пландар? Сайт делаю, свободное время доставка, прочее, шел. ССН пока не получил. Вот, а была планирую бизнес открывать. You have a problem? You want problem? Бұл біздің американский башқұрт тоже Илдар, ол айтишник. Илдар, хен немеге Америкала ешеймі вообще? Біз көптен бұлай ойдар болғайны Америкала ешеп қараға. Онан алда біздің қиял болғайны дүния болып саяхаты фирге тұрмышқа ашты дегенде. Біз 2 ел терехі үйрінік түрлі елдерді. Бұнда Америкала түпленерге өйдәңмі или мүмкіншілік бұға қайтерінеңдерге Башқұртстанға? Менің yok осында деген. Бір орында түпленерге, мен өмірімде түрлі орындарда яшадым. Сен башқұрт шекелі көсме халық енді. Мен көсме халық. Мен Мәскәүдә яшадым, Владикавказда яшадым, Уфада яшадым, Стәрлетамақта яшадым.
Төркиядә яшәп каранык, Италияларда яшәдек. Көтүңә урын тапмадың инде. Әйтергә, менә дөньяла иң яхшы урыннарның, иң яхшы нәмәләрнең хөрмәтен күреп дигәндә яшәү, минемчә шул иң дөресе. Без Башкортстанда яшәдек, Башкортстанда күп эшләр башкардык. Һаман да безнең Башкортстан белән бәйләнешләр не тыгыз. Башкортстанда онытмайбыз, калдырмайбыз дигәндә. Булай әйтеп булмай, яңа менә һин кайдар киттең дә, всё, һин оныттың. Илдар, кстати, беренче башкирский клавиатура эшләгән кеше. Һәм татар клавиатурасы шулай. Аныһын вырежем. 15 ел тирәһе IT-ла эшләдем. Машиналар проектировать өйрәндем. Әле мин колледжда архитектура өйрәнеп йөрим. Диджитал менән теге сымбарлык дөнья, улар бергә тыгызрак аралашып, бергә кушылып китәсәктәр. Шу тема мин шөгыльләнгән тема, телдәр темаһы, теге телдәрне цифрлаштыру темаһы, ул дөресен әйткәндә яһалма интеллект темаһы менән нык тыгыз. Алдынгы прогресс, шу өч юнәлештә Америка иң алдынгы. 100% бирә алам, ул монда буласак, ошо теге улар бергә теге кушылып, Сын барлык дөньянан искусственный интеллект, виртуальный дөньяның сайты. Монда Америкала башланды инде уже. Мына искусственный интеллект Америкага килсәк, и гомумән шул вот этот симбиоз белән Америкага барып килсәк ди. Һәм мин ошо юнәлештән теге артта калмаенса, үземдән нимә бирә алам, ошо юнәлешкә теге дөньяга нимә бирә алам. Минем үземне шул миссия итеп күрәм ошо дөньяла. Сәлам, Рузилә, каралы, миңа бер-ике һөйләп үтәле. Киңгән Һин Америкага килеп яшәргә булдыгыз, Америкага охшаймы? Башкортстанга кайтып яшәр инегезме? Америкага килергә, ысмал әйткәндә, хыялым булды күптән. Чөнки мин беренче тапкыр Америкага 2009 елга килгәнем. Шул вакыттан бирле ошо илдә яшәп карарга теләк булды. При том, что 2009 елдан соң мин әллә нисәмә бер 20-30 илләрдә булдым, evet. Инглиз телен белгәс, ниндәйдер инглиз теле илдә яшәп карарга килде. Өчен именно Америка. Ну, беренчедән соң кител. Тел бит шул. Индиялала инглиз теле или Европа? Окей. Англия, онда инглиз телендә һөйләшәләр. Мине охшамай, чөнки мин кояш яратам. Америкага дигәндә минең әлбиттә бер зисирата ул Калифорния битендә. Чөнки мин Калифорнияла булдым, миңа Калифорнияла охшай. Шуга Калифорнияла барыбер кояш, диңгез, урмандар, то есть монда тел генә түгел, табигать, монда шул табигатына безнең яктырга охшаган. Һәм гомумән үземдә шулай бу минем өчен ниндидер ябай әйткәнсә ул челлендж, ниндидер яңа тормыш башлау. Башкортстанга инде килгәндә, әлбиттә мин башкорт телендә һөйләшәм, мин туган тамырдарымда вис беләм, мин яратам, хөрмәт итәм, ләкин мин шулай моны әлеге вакытта тоям, ошо илдә яшәп карагым килә. Мин ошо илдә төпләнеп, Асгард там, где Асгардцы дигән һәм Башкортстан там, где Башкирцы, ошонда төпләнеп, ошонда яшәгән киләме? Әйткәндә беләңме, без тормышыбызда менә иптәшем белән Илдар белән шул тиклем күп сәяхәт иттек. Шул тиклем күп төрле кешеләрне күрдек, күп төрле тормыш күрдек. Шуңа безнең өчен сиктәр юк. Менә әлеге вакытта без монда, без үзебезнең тормышыбызды корабыз. Без әле монда, без шулай һидәбез, без шулай тоябыз. Шуңа без монда әле турабыз, яшәйбез, үсәргә тырышабыз. Вот кайһы берәүләр әйтүенсә, Башкортстанда гына яшәргә тиешме? Кайһы берәүләрнең үзләре буенча Башкортстанды ташлап киткәч, үзегезне Башкортстанды хаткан дип хис итмәгезме? Беренчедән хаткан дип хис итмәйм, юсын дигәндә, чөнки менә мисал, Илдар, минең ирем беренчеләрдән булып башкорт клавиатураһын эшләне. Кайда? Мәскәүдә булганда. Ни өчен? Чөнки Мәскәүдә булып, уның ниндәйдер шундай теге тойгыһы барлыкка килде. Яңадан ул теге башкорт телен тулыһынча оныткайны. Ул тулыһынча онытты, чөнки ул уның башкорт мәктәбе булманы. Ата-әсә башкортча һөйләшә лә барыбер, без бетәбез аңлайбыз. Мәктәп теге чисто башкорт булмаһа, шуннан алдан университетында, шуннан Мәскәүдә тормыш, ул тулыһынча теге башкорт теленнән китте. Шуннан кире башкорт теленә нисек ул кайтты? Бер клавиатура эшләне, библиотека эшләй башланы. Нимә генә эшләмәне, әйткәндә, теге башкорт теленнән бәйле һәм яңа башкорт телен ятланы, һәм шуныһы ла булды, ул Мәскәүдә буларак. Димәк, ниндәй бер һөҗүмдәгә киләбез. Әгәр башкортлар өчен, башкорт теле өчен бер нәмә эшләйм дисәң, ул
һин Башкортостандамы, һин Сиктәр юк. Марстамы, вообще сиктәр юк. Чөнки бөтенләй ошонда күңелеңдә. Әгәр теләйһең икән, һин башкорт булгың килә икән, һин башкорт бул. То есть кайда гына булмаһаң да. Мин мәсәлән балалар проектларын эшләй башладым Мәскәүдә булганда, дәвам иттем төрле ситләрдә яшәп, сәяхәт иткәндә лә, Америкала булганда мин шәп итеп мәсәлән 3нче сезонда эшләп куйдым. Кемдер белмәй, Зилә башкорт телендә балалар янһүрәтләре проекты авторы балалар дип аталган каналдың авторы. Бүгенге көндә шахтау тулыһынса эшкәртелеп беткән. Уның урынында хәзер карьера гына торып калган. Димәк, Торатау ябай тау түгел, үзенчәлекле, сихри урын. Дөрес, Бибинур. Ошондай урындарга без игътибарлы, ихтирамлы булырга тиеш. Киләһе тукталыш. Шүлгән таш мәмерияһе. Ал мин. Вот. Шулай достар, бында башкортлар күп, и бында талантлы башкортлар күп. И бу башкортлар бездә хатлыктан дип сенә утырган кешеләргә караганда башкорт халкы өчен намного күбрәк эш башкара.